Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа туган көн, яңа шатлык сөенечләр алып килсен дигән теләктә тапшыруыбызны башлыйбыз. Туры эфир студиясында мин Айзилә Батырханова. Балалар дөньясына кереп, аларның шатлык куанычларын күреп, борчу мәшәкатьләрен үз уй кичерешләре аша үткәреп, әсәрләр иҗат итү җиңел эш түгел. Бу мактаулы бурычны Җәүдәт Дарзаман кебек киң күңелле, эзләнүчән шагыйрьләр генә лаеклы рәвештә үтәп чыгала. 1945 елның 13 октябрендә якты дөньяга аваз салган Җәүдәт Дарзамановка бүген 75 яшь тулган булыр иде. Бүгенге тапшыруыбыз да аның якты истәлегенә багышлана. Her kişi üze bir dünya. Kişi tuğa onun bile bir dünya tuğa, kişi bu dünyadan kite, neydedir bir dünya onun bilen kite. Çünkü ol üze bir dünya. Кышкы күз ачкысыз буран. Буранны, караңгылыкны ярып бер бала ерак юлга чыккан. Нинди нужа куып чыгарган, кая бара? Нужасы түгел, дәрте, максаты алга тарта малайны. Ул туган авылы Сугышлыдан Лениногорскига әдәби утырышка бара. Ниһаять, редакцияга килеп керә малай. Инде утырышып өлгергән өлкәннәр аптырашта кала. Син, энем, ялгыш кергәнсеңдер. Монда язучылар җыелышы бара. Беләм, ди малай, газетадан укып беләм. Мин шул утырышка килдем. Кабат 3-4 елдан, ягъни 15 яшы тулгач, Җәүдәт Дарзаманов дигән әлеге малайның исеме республика газеталарына калкып чыга. Бер-бер артлы басылган шигырь циклларының авторы буларак таныла башлый бу исем. Җәүдәт Дарзаман балалар язучысы, шагыйрь һәм прозаик. Хезмәт мөддәтен тутырып кайтканнан соң, Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамлап, ул Татарстан радиокомитетында балалар тапшырулары мөхәррире булып эшли. Радиокомитетның төрле редакциялары белән җитәкчелек итә. Бушрак вакытлар тапса, шигырьләрен, кубызын, курайын кесәләренә тутырып, җиз телле Талиянын култык астына кыстырып, кайсыда булса мәктәп тарафына йөгергән. 1988 елда каләмдәш дуслары, язучылар һәм журналистлар аны Ялкын журналына баш мөхәррир итеп сайлый. Татар балалар әдәбиятын үстерү һәм пропагандалау өлкәсендә хезмәтләре өчен Җәүдәт Дарзаманга 1994 елда Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, 2002 елда Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исемнәр бирелә. Уйлабрак, сеңдеребрәк, үтемлерәк һәм инде моны кире реакция тудырмаслык итеп, ки аңлаган кеше инде аңларлык, чыннан да шулай бит әле бу дип уйларлык иттереп әйтергә тырышасың. Инде бик әйтергә кирәккәндә шундый теге шәлкемле тапшырулар була, цикллар җайлап кына, ипләп кенә, баскычлап кына үткәргә тырышасың фикерне. Ягъни бүген моны тыңладың, инде әзерләдең, мәктәптә кебек, баскычлап, этаплап. Без яшь буынга Җәүдәт Дарзаман шәхесен, әлбәттә, аның белән бергә каләм чарлаган, иң куеп эшләгән дуслары, хезмәттәшләре ачып бирә ала. Инде алда әйткәнебезчә, Җәүдәт Дарзаман Ялкын журналы редакциясында бүлек мөхәррире, соңрак баш мөхәррир вазифаларын башкара. Шул елларда аның белән бергә эшләгән, каләм чарлаган танылган журналист, язучы Фәйрүзә Мөслимова бүген студиябыз кунагы. Фәйрүзә апа, исәнәрмесез? Исәнмез. Сөйләп китегезче, Җәүдәт абый Дарзаман белән дуслык җипләре ничек бәйләнде? Шул елларны искә төшерик. Җәүдәт абый безнең Ялкында әдәби редактор гына түгел, җаваплы секретарь да булып эшләде. Аннары Роза Патофитолова редактор булып торды бездә, озак түгел аннары Сөембикәгә күчте. Ул алган иде аны җаваплы секретарь итеп. Аннары бер заманны безгә теге демократиялы Роза апа киткәннән соң демократиялы уйнарга мөмкинлек бирделәр. Редакторны үзебезгә сайларга. 3 кандидатура бар иде. Мин аларның исемнәрен әйтеп тормыйм инде. Безнең ул вакытта редакциядә шагыйрьләр эшли, Гази Нурмурат, Ләйс Зөлкарнәй, стена газеталары чыгаралар бик кызык итеп. Менә шушы сайлаулар алдыннан менә 3 куплет шигырь язган идем мин дә, берсе генә истә калган. Бер куплеты гына өстәлләрдә 3 кашык бар, алтын, көмеш, мельхиор, кайсына барып кагылсак, безгә нинди хәл туар дип, шундый шаян шигырь инде. Җәүдәт абый җиңеп чыкты. Аннары ул бездә байтак кына эшләде. Ялкынның 60 яшьлек юбилеен бергә уздырдык без. Аның менә ул юбилей санын монда алып килдем мин. Моны күрсәтеп булдымы? Менә Җәүдәт абый. Барып күрсәтсәгез сезнең. Менә монда Җәүдәт абый белән башлана ул.
Ул Бик матур вакытта итеп елмаеп төшкән Җәүдәт әйе, абый. менә ул үзенең гармонын да тоткан, Татарстан флагын да тоткан. Аннары бик ихлас кеше, бик балаларны ярата торган кеше иде Җәүдәт абый. Без инде бер туктаусыз мәктәпләргә, балалар янына, очрашуларга барып йөрибез. Журнал турында сөйлибез. Аннары балаларның үз иҗатлары белән кызыксынабыз. Җәүдәт абый инде менә бу тапшыруда да әйтеп үтелгәнчә, һәр вакыт үзенең тальянын, кубызын, курайын алып барып, балаларның шулай иттереп күңелен дә ача торган кеше иде. Аннары менә 13 октябрь. Шундый күрәсең, шундый бай тарихлы дигәндәй не булгандыр инде, сан булгандыр инде бу. Мөдәррис Әгләмовның да бүген туган көне. Ләкин ул 46 елга, әле аңа 74 яшь тулган булыр иде, менә исән булса. Мөдәррис үзе бер тарих иде безнең редакциябызда. Менә шундый күңелле итеп, әйбәт итеп, Бергә яшәдегез, бергә әйбәт эшләдегез. итеп шулай итеп эшләдек. Ләкин Җәүдәт абыйга бездән китәргә туры килде. Аның радио, аның стихиясе иде. Аның китү сәбәпләрен сөйләп торырга кирәкми инде. Җәүдәт абый гомумән әйбәт кеше иде ул. Аннары тагын нәрсә әйтәсем килә. Ул үзе шигырьләр яза. Менә шул бик истә калганы яңа чана турында. Яңа чана яңа шул, салса яхшы сала шул дип шундый шигырьләр укыдыр балаларга. Аннары без аның белән соңгы елларда да шул аралашып яшәдек инде. Ул менә ялкында үзенең тормышының бер этабы булды. Аннары бик нык авырып, аны инсульт бәреп шактый еллар ул авырып та ятты. Без инде авырган вакытта аның янына бара алмадык. Тәслим апа да дөресен әйткәндә китерәсе килмәде инде. Җәүдәт абыйны авырган, авыр хәлдә күрсәтәсе килмәгәндер инде. Менә аны соңгы юлга озаткан вакытта мин Казанда булмадым, кызганыч, шуңа күрә озата алмадым. Ләкин Җәүдәт абый менә шундый якты кеше булып күңелдә калды. Менә шушы ялкында эшләгән вакытта бер генә подшукым минем истә калган инде, не булып истәлеккә аның Бизмән йолдызлыгы дигән повесте басылып чыкты берничә санда. Менә шундый. Ул фантастик әсәр. Балаларның менә шундый космос белән бәйләнешләре, йолдызлар белән, Бизмән йолдызлыгы менә исеме дә әйтеп тора бит инде. Шунысын әйтергә кирәк, Фирүзә апа, чынлап та менә хәзерге вакытта да Җәүдәт абый заман шигырьләрен балалар да, олылар да шул кадәр яратып укый. Менә социаль челтәрләрдә, ВКонтакте һәм инде Инстаграм битләрендә заманны укыйм дигән флешмоб башланып китте. Әйдәгез шушы мизгелләрдә менә шушы видео язмаларны без дә карап киттек әле. Җәүдәт заман. Усал математика. Укуы да, язуы да. Авыр түгел әллә ни. Математикасы гына Гөлназны хишәләми. Иртәсен дә, кичен дә ул мәсьәлә ди, мисал ди. Гөл уйларга мәҗбүр итәм. Күр, мин нинди усал ди. Әйтик, шундый мәсьәлә бар. Шәндәлдә 4 шәм яна. Бер сүзенсә, ничә кала? Шуны кем әйтә ала? Җәүдәт заман вәгъдәләрем калды йөрәктә. Гөрләвекләр акты урамнардан, язгы сулар күмде болыннар. Гөрләвекләр белән бергә киттең, мәңге бикләп кайтыр юлыңна. Шат җырларым калды күңелемдә, вәгъдәләрем калды йөрәктә. Мәңгелеккә киткән юлым калды, исемем калды, изге теләктә. Кайтмасыңны юкса белсәм дә бит, йөрәккәем яна нишләтим. Синнән башка дөнья караңгы төн, синнән башка бәгърем мин ятим. Җәүдәт Дәрзаманов. Бар да җитез. Нинди шатлык! Ура! Ура! Хәзер була физкультура. Рәт-рәт булып басты кызлар. Кеше буйлы кайсыгыз бар? Асыл ташлай газиз безнең башлар. Ни күрсә дә күрде, түзделәр. Сибләшәчем дип җырлый-җырлый, җилдә түгел, җирдә таралдык. Орлык булып кайда төшсәк тә без, татар булып кабат яралдык.
Фериза апа, менә без Җәүдәт абыйның инде тормыш баскычларын карап киттек. Язучы, сатирик Фәнзаман Баттал үзенең бер шундый фикерен әйтеп калдырган. Менә мин дә укып киттем әле. Җәүдәт Дарзаман бәяләрнең хаклысын да, хөсеткә төрелгәннәрен дә күп күргән. Тормышның суы белән утын гына түгел, җиз торбасын да сабыр кичкән. Мактауларга мөкибән китмәгән. Арттан килеп түбәсенә суккан очракларда да иҗатына хилафлык китермәгән үзенчәлекле шәхес иде ди. Сез менә бу сүзләрдән килешәсезме? Килешәм, әлбәттә ул шундый иде. Аңа менә шулай тормышта яшәргә, шундый киң күңеллелеге, таш атканга аш белән ата белүе ярдәм иткәндер. Менә безнең Туфетулова Роза апа эшләгән вакытта Ялкын журналының Абдулла Алиш премиясын уйлап чыгарган иде. Ул да Ялкында иң яхшы әсәрләре чыккан кешеләргә бирелә торган иде. Аннары ул бераз тукталып калды да, аны Игнат Мөхәммәдиев җитәкчелек иткән заманда бик матур гына иттереп Язучылар союзы премиясы итеп күчереп куйдылар. Хәтерем ялгышмаса, Язучылар союзының иң беренче Абдулла Алиш премиясы Җәүдәт абыйга бирелде. Һәм ул аңа бик лаеклы рәвештә бирелде. Ә булай менә хөсетлеккә, андый ниләргә җавап бирмәве, әйтәм бит инде, тормышында төрле хәлләр булгандыр, ләкин ул үзенә нинди дә булса хилафлык эшләгән кешеләрне кичерә белде, аларны үткәреп җибәрә белде. Ул аның менә шушы иң яхшы сыйфаты булгандыр. Без инде әйтеп киттек, әйеме, ул балалар шагыйре иде дип әйеме, ләкин ул мәхәббәт лирикасында чит күрмәгән. Моның инде ачык мисалы Җәүдәт Дарзаман сүзләренә Гали Ильясов иҗат иткән "Синең өчен" җыры. Әйдәгез шушы мизгелләрдә әлеге матур җырны тыңлап китик. Nurlar sebip gülgen çakta, Күңелемдә җырлар туа синең хакта. Җырлар илтсен сиңа минем назларымны, илтсен сиңа назлар тулы язларымны. Фериза апа, менә әлбәттә инде Җәүдәт Дарзаман белән тормыш яшәеш турында да күп сөйләшкәнсездер, әйеме? Менә аның нинди канатлы сүзләре еш исегезгә төшә? Канатлы сүзләрен бик алай искә төшерә алмыйм. Иң әһәмиятлесе, ул бер вакытта да үзен коллективтан югары тотмады, башка кешеләрдән югары тотмады. Ул менә модалы сүз белән әйткәндә, бик субординация саклый торган начальник түгел иде. Хәзер инде Җәүдәт абый үзе юк. Аңа хәзер дуга гына кирәк, һәм аның авыр туфрагы җиңел булсын, урыннары оҗмакта булсын дип теләргә генә кала. 2019 елның кар буранлы феврале кызганычка каршы Җәүдәт абый Дарзаманны безнең арабыздан алып китте. Җәүдәт Дарзаманның бай мирасы булып шигырьләре, китаплары калды. Татарстан радиосында эшләгән заманнарда яздырып калдырган күп санлы тапшырулар безнең алтын фондта саклана. Ә без, хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбызны даими сәхифәбез белән дәвам итәбез. Рабит Батулла музеендагы тагын бер ядкәр белән танышырбыз. Исән сауларымсыз, хөрмәтле тамашачылар. Менә без Биектау төбәгенең Шыршы авылында ядкәрханәдә, ягъни музейда. Бүгенге темабыз, безнең мәүзугыбыз идән паласлары. Менә күреп торасыз инде, монда берничә төрле палас, берничә ысул белән сугылган, берничә ысул белән бизәлгән дигән шикелле. Менә монысы име иске киемнәрне җыртып җеп ясыйлар.
Менә ниндидер яшел күлмәк булган, ниндидер менә соры шалбар булган име, ниндидер шуннан соң җеп итеп үрәләр аны, итеп бөтәрлиләр. Шуннан соң инде току станында яки анда бит току станын күрә әйтәсез бит инде. Беләсездер бит инде анда тегеләр җыри. Шүреләр җыри. Аннан соң сугалар аны, аннан соң тәбәлдерек белән басалар. Менә станогым юк, күрсәтер идем мин сезгә. Менә шушында сугылган. Күрәсезме? Ип иске шүпрәк шапракка име яндырырга алып чыгылган әйберләрдән, чынлыкта име искергән әйберләрдән эшләнгән матур гына палас килеп чыккан. Бу минем әниемнең бүләге. Неме? Ана яшел менә монда да бар. Төрлесе анда төшерсең. Анда җәелгән, сәкегә җәелгән. Менә монысы инде башкача палас. Монысы җын палас. Бу ситса палас. Ситсадан эшләнгән. Теге җыртык күлмәкләрдә дигән шикелле. Менә монысы тагын бик иске. Менә бу инде 1910 елда сугылган палас. Анда хәзер тузып беткән. Менә бу челтәрләнеп беткән. Бераз гына уңган да, ләкин кара буяу уңмаган. Калганнары бераз тоныкланган. Бу Мәүли апа минем тутам бар иде, әби ягыннан тути име. Менә аның паласы. Менә ул иң соңгы суккан паласы миңа бүләк итеп берде. Менә бу паласның берсе Лондонда алып китте Шаһиева, Розалия Шаһиева аннан алып китеп Лондондагы музейга куйды. Икенче өлешен мин алып бардым Финляндиягә. Финляндиядә эленеп тора. Менә бу да аның эше, Мәүли апаның эше. Күрәсезме, менә карасы кара, кызылы кызыл, зәңгәре зәңгәр, яшеле яшел уңмый. Бу яуны шул кадәр уста эшли торган иде Мәүли апа. Аннан соң инде аны гомер буена суктып туйга бүләк булса да сорап киләләр. Зинһар менә сугып бер инде дип. Күзләрем күрмәй бит инде минем хәзер бик авыру бит инде мин диде. Барыбер суктым инде ди. Чөнки бик нык ялынып сорадылар. Синең паласың туйга әйбәт бүләк булыр иде, оригинал бүләк булыр иде дигәч сугып бирдем ди. Миндә менә теге якта бер палас бар. Шәһәр йортында. Менә монда идәнгә җәелгән. Менә бу өченче ул Мәүли апаның истәлеге, авыр туфрагы җиңел булсын. Ул 16 сыер сава торган иде ул име. Куллары кәкрәйеп беткән иде инде. Һәм барыбер име кыш көне сыер савып бик кыен булмаган чакта токустанына утыра, дүк палас суга торган иде. Батыр хатын иде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Инде палас мәвзугыбыз тәмам. Хушча калыгыз, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Уңыш ачкычы һәрберебезнең үз кулында. Яшибез икән, үзебездән соң якты эз калдырып яшик. Бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.